Kim o'ylab topdi buni? Gaplab yanada dedi. Sen narsa ishing bitta shtur. Миңниханов Рөстәм Нургали улы 1957 елның 1 мартында Балык Бистәсе районы Яңа Арыш авылында туган. Хезмәт юлы 1978-1985 елларда Саба районында эшли. 1980 елга кадәр район сельхозхимия берләшмәсендә инженер, 1980-1983 елларда Саба урман сәнәгате хуҗалыгында өлкән инженер, аннары баш энергетик була. 1983 елдан район кулланучылар җәмгыяте идарәсе рәисе урынбасары. 1995-1993 елларда хезмәт юлын Арча районында дәвам итә. 1990 елга кадәр район кулланучылар җәмгыяте идарәсе рәисе урынбасары була. 1990-92 елларда халык депутатларының район советы башкарма комитеты рәисе. 1992 елдан Биектау районы хакимияте башлыгының беренче урынбасары. 1993-1996 елларда Биектау районы хакимияте башлыгы. Дәүләт эшчәнлеге 1995-96 елларда һәм 1999-2004 елларда Татарстан Республикасы халык депутаты. 1996-98 елларда Татарстан Республикасының финанс министры. 1998-2010 елларда Татарстан Республикасы премьер-министры. 2010 елдан Татарстан Республикасы президенты. 2023 елдан Татарстан Республикасы рәисе. Татарстан Республикасы халкына тогрыклы хезмәт итәргә, гражданларның хукукларын һәм ирекләрен Татарстан Республикасы дәүләт суверенитетын тәэмин итәргә, Россия Федерациясе Конституциясын, Татарстан Республикасы Конституциясын һәм законнарын үтәргә, Татарстан Республикасы президентының үземә йөкләгән югары вазифаларын намус белән үтәргә тантаналы төстә ант итәм. Рөстәм Миңниханов бөтен дөньяда яшәүче татарлар белән һәр вакыт элемтәдә. Күп кенә чараларда Татарстан рәисе Мәскәү татарлары, бигрәк тә татарлар һәм башка төрки халыклар конгрессы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев белән күрешә. Бу аралашу даими рәвештә алып барыла. Глобализация чорында безгә бергә булырга кирәк. Без бергә булганда менә үзебез күрәбез. Нинди зур үсешләр бар безнең үзебездә, бүтән өлкәләрдә. Бернинди куркынычлык юк, татар халкы югалыр, телебез югалыр, динебез югалыр дигән бернинди кайгы юк. Менә сезне күргәч ничектер күңелләр күтәрелә, илебез гөрләп тора, безнең татар халкы бу Россия илендә үзен матур итеп күрсәтә. Сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәтләр. Татарстан Республикасы үсешенә керткән өлеше. Иктисадка дәүләт идарәсе, икътисади үсеш өчен яңа мөмкинлекләр ачу, кече һәм орта бизнеска булышлык күрсәтү, республиканың Россия төбәкләре, чит илләр бизнес структуралары белән элемтәләрен булдыру һәм аларны ныгыту Рөстәм Миңниханов җитәкчелегендәге республика хөкүмәте эшчәнлегенең өстенлекле юнәлешләре булып тора. Республика президенты буларак Рөстәм Нургалиевич масштаблы инновация проектларын гамәлгә ашыруга һәм инновацияле инфраструктура булдыруга зур игътибар бирә. Иннополис, Иннокам, технополислары, бизнес-инкубаторлар, индустриаль парклар, муниципаль дәрәҗәдәге сәнәгать мәйданчыклары. Рөстәм Нургалиевич Миңниханов җитәкчелегендә Татнефть директорлар советы рәисе булып тора. Танека, КАМАЗ кебек зур сәнәгать предприятиеләре, оборона комплексы предприятиеләре эшчәнлеген камилләштерү дәвам ителә. Татарстан президентының Россиянең
Инновациялы төбәкләре ассоциациясе советы рәисе итеп сайлануы республиканың инвестиция һәм инновация эшчәнлегендә алдынгылар сафында баруын тану булып тора. Россия президенты Владимир Владимирович Путин екләве буенча 2014 елда Рөстәм Миңнеханов Россия ислам дөньясы стратегик караш төркемен җитәкләде. Хобби. Рөстәм Нургалиевич автомобиль спорты белән шөгыльләнә. Ат казанган спорт остасы. Супер шипы кышкы трек автоузышлары буенча Россия чемпионы. D2 автокроссы буенча Европа чемпионы. Йөк автомобильләре арасында Desert Challenge ралли марафоннары җиңүчесе. Күптән түгел Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Венгрия дәүләте оешу көненә багышланган рәсми чарада катнашты. Венгрия премьеры офисында Рөстәм Миңнехановны илнең премьер-министры Виктор Орбан каршы алды. Чарада Азербайджан президенты Ильхам Алиев, Сербия президенты Александр Вучич, Киргизия президенты Садыр Жапаров, Төркия президенты Рәҗәп Таyyip Эрдоган, Түркменстан президенты Сердар Бердимөхәмәтов, Үзбәкстан президенты Шәүкәт Мирзиев, Катар әмире Шейх Тамим ибн Хамад Аль-Тани һәм башкалар катнашты.